Әлі апрель озағындағына әлігі 3 жылы курстарда шираттағы шығарылыш кешесі болып озған еді. Ол шақтағыны 25 оқушы тәмамлаған болса, бұйыл тағын 18 қатын қыз келген. Араларында 75 яшілік Илмас абай да бар. Давно келерге есеп бар еді. Бұлай мен мәчітке ерейм, неге өзің әтпішке ақ мәчітке де барам. Дзержинскийға да келем. 17 ел ішлеу дәуірінде әлгі курстарда 400-ге яқын кіші диплом танықлығы алып шыққан. Дұрыс, мұнда келушілер ғарапша оқи білмеселер де бала шақта еренген дұғаларыны әлі бүгінде хәтерлейлер. Шул иске қалған дұғалар, алар бүгінде менің білем, есімде башымда яңғырап тұралар. Самар яқларында туып өскен опалы сіңілі Ғалия һәм Нурияның да бабалары заманына күрә оқымышлы кіші болған. Оннан еренген дұғалар бүгінде хәтерде. Арабча не только читал, он понимал арабский язык. Біздің бабайыбыз. Ике бабайыбыз да арабча сөйләштілер де, бізні үрәттілер. Альхамдулиллахи раббил аламин, рахман рахим, малики яумиддин, иякан абуду, ва иякан настаин, ихдина сиратль мустақим. Зур тормыш һәм оқыту тәҗрибәсе булган мөгаллимәләр яңа укырга килүчеләргә үгет нәсихәт бирәләр, киңәшләре белән дә уртаклашалар. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Кем гыйлем алу юлына баса, аңар Аллаһ җәннәт юлын якынайта, җиңеләйтә" дигән. Мөгаллимә Нурия Нурдинова мәдрәсәгә укытырга йөрүемне үземә Худайдан бирелгән бүләк дип кабул итәм ди. Шундый шатланып киләм, кичкә кадәр торам. И кайтканда шатланып кайтам, менә мин тагын бер хәзинә алып кайттым. Хәзинә нәрсә ул? Байлык, дин байлыгы. Әйтәм әйтмешли, байлык ул материаль ул бер ни түгел. Менә дин байлыгы ул шундый зур шатлык. Курсларның җитәкчесе Асия ханым Мөлекова белдергәнчә, дәресләрдә әхлак, тәрбия темасына һәм татар телен өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Biz tatarça okutабыз. Bizning hali o'zimizning kelgan shu şagirdlarimiz arasında da tatar tilin aybet bilmegen kişilerimiz de var. Onlar bizde çıkıp gitkende rahmet aytıp, "Min tatarça da öğrendim, Arapça okurga da öğrendim" diye şatlanıp çıkıp gittiler. Яңа уку юлы башлану тантанасына әлеге курсларны узган ел тәмамлап чыгучылар да килгән. Bir vaqtdan aytmagыз, укый алмыйбыз, уңайсыз демәгез. Юк, андай юк, тырышлык кына кирәк. Бүген bir jыл укысагыз, иртәгә икенче ел укысагыз, сезнең укугыз уже хутлана бара. Мәчеткә укырга иртәрәк килергә кирәк икән. Минем үкенечем бар, мәчеткә укырга килгәндә иртәрәк вакыт табарга кирәк. Без барыбыз да әйтәбез инде, вакыт юк дип. Вакыт бар, ул кирәк булганда вакытны табып була. Шуңа күрә минем үкенүем иртәрәк килеп укырга кирәк булган икән. Менә хәзерге вакытта үземнең әтиәниме дұгаларны кылам, үземнең әрвахларга, үзем белән бер туганнарга үзем үз кулым белән күтәреп укып дұгалар кылам. Варис Хаҗи Рауилов яңа уку елын башлап җибәрү тантанасында чыгыш ясап, биредә утырган хатын-кызлар бу курсларга шәкерт булып киләләр, тагын 3 елдан исламны тирән белүче абыстайлар булып чыгачаклар дип, аларны мәчетләргә ешрак йөрергә чакырды.